Үзләре кичкенә булсалар да инде зур сәхнәләрне яуларга өлгергәннәр. Сүзебез Сандугач балалар крешен фольклор ансамбле турында. Уен коралларында көй чыгару теләге көчле булган малайлар-кызлар җитәкчеләре Петр Утягановның һәр хәрәкәтен отып калырга тырыша. Хәзер исә республика фестиваленә әзерләнәләр. Район күләмендә муниципаль этап узды инде без бергә фестивале, ул инде республика күләм фестиваль. Анда без инструменталь ансамбль белән үттек беренче турны, муниципаль турны. Район күләмендә үткәрелгән бер генә чарада сандугачлардан башка узмый. Крешен халык җырлары, милли костюмнар тамашачының мәхәббәтен яулаган инде. Коллектив 15нче елда Сарсыз Баграж мәктәбендә түгәрәк буларак эшли башлый. Күптә үтми республикада танылган ансамбльгә әверелә. Мәктәпне тәмамлаганнарына алмашка сәләтле кечкенә йолдызчыклары килә. Мен бу ансамбльгә 7 ел буе йөрим беренче класстан. Миңа монда ошый күңелле. Думбрада уйнарга өйрәндем, җырларга, төрле җырлар өйрәнәбез, төрле конкурсларга йөрибез шул җырлар белән. Мин сентябрьдә бу мәктәпкә килдем. Һәм Сандугач ансамблендә мин сентябрьдән. Миңа бик ошый. Сандугач булса бакчада бер агач сойлар иде. Шул агачлар сине бакка кирдәки сойрар иде. Алексей Краснов кичкенәдән сәхнәдә. Күп еллар Сандугач ансамбле составында чыгыш ясый. Йөзеннән нур бөркелеп торучы бу егет үзенең җырларына бөтен күңел җылысын, ихласлылыгын салган. Без үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап карарга тырышабыз. Безнең Сандугач ансамблебезнең җитәкчесе Утяганов Петр Петрович. Без аңа бик зур рәхмәтлебез, ул безне шуның хәтле үзенең балалары сыман, үзенең канат астына алып, безне үзенең белән төрле юлларга алып бара. Малайлар-кызларның кичкенәдән крешен халкының җыр биюләрен, гореф-гадәтләрен өйрәнүләре сөендерә. Авылдагы авылда җырлана торган элекеге әби бабайлардан калган җырларны күбрәк җырларга тырышабыз. Безнең аны конкурсларда да шуны таләп ителә, бигрәк тә туым җындызы, югары баграшка да менеп әбиләрдән яздырып алам, түбән баграшка да төшеп яздырып алам. Үзебезнең авылдагы әбиләрдән дә генә җырлатып диктофонга, аннары шул көйләрне барлап инде, җырларын барлап, шуны балаларга өйрәтергә тырышам. Коллектив тарафыннан даими шөгыльләнү, конкурсларга әзерлек алып барыла, репертуар яңартыла. Район башлыгы грантын алып, сәхнә костюмнары да тектергәннәр. Тырышлыклары юкка китми әлбәттә. Фестиваль бәйгеләрдән төрле дәрәҗә урыннар яулап, тагын да рухланып җырларга стимул алалар. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.